Йосыф һәм Потифарның хатыны. Йосыф Мисырга китерелде. Мисыр фиргавененең сарай хезмәтчесе, җан сакчылар башлыгы Потифар аны Исмәгыйлиләр кулыннан сатып алды. Раббы Йосыфны ташламады. Йосыфның бөтен эшләре уңышлы чыга иде. Ул үзенең Мисырлы хуҗасы өендә яши башлады. И хуҗасы Йосыфка Раббысы химая итүен, ни генә эшләсә дә, аның һәр эшен уңышлы кылуын күрә иде. Йосыф шулай хуҗасы күңеленә хуш килеп, аның хезмәтчесе булып китте. Ахырда Потифар үзенең өе белән идарә итүне, барлык хуҗалык эшләрен Йосыф кулына тапшырды. Хуҗалык эшләре, өй белән идарә итү вазифасы Йосыф кулына тапшырылганнан соң, Йосыф хакына Потифарның өен Раббы мүбәрәк кылды. Аның йортында һәм кырларында башкарылган барлык эшләргә бәрәкәт насыйп итте. Потифар үз хуҗалыгындагы бар нәрсәне шулай Йосыф хөкеменә калдырды. Ашаган ризыгыннан башка бер нәрсә турында да кайгыртып уйламады. Йосыф зифа буйлы, төскә биткә чибәр егет иде. Потифар хатынының Йосыфка күзе төшеп, минем белән йокла дип аңа тәкъдим ясады. Әмма Йосыф баш тартты. Хуҗабикәгә, менә мин монда булганга, хуҗа әфәндемнең үз өендәге эшләрдән бер нинди кайгысы юк. Ул бөтен эшләрне минем кулга тапшырды дип җавап бирде. Бу иде мин дә аның кебек үк хуҗамын диде Йосыф. Чөнки ул синнән кала бар нәрсәне минем ихтиярыма куйды. Әмма син аның хатыны. Ничек инде мин шундый яманлык эшләп, Аллаһы каршында үз өстемә зур гынах алыйм. Хуҗабикә һәр көн үзе белән йокларга, якынлык кылырга чакырса да, Йосыф аның сүзен тыңламады. Шулай булды ки, бер көнне Йосыф үз эшләре белән өйгә керде. Бу юлы өй эчендә Хуҗабикәдән башка бер кем дә юк иде. Хуҗабикә янә, минем белән йокларга ят дип, кулы белән Йосыфның киеменнән эләктереп алды. Әмма Йосыф өске киемен Хуҗабикәнең кулында калдырып, тиз генә өйдән чыгып йөгерде. Хатын Йосыфның өс киемен ташлап калдырып, өйдән чыгып качуын күргәч, кычкырып, йорт хезмәткәрләрен чакырды һәм аларга: "Менә күрегез, бу гыйбри адәм безне мыскыл итәр өчен алып кайтылган" диде. "Минем белән йокларга дип килгән булган, ләкин мин әче тавыш белән кычкырып җибәрдем. Шулай ачыргаланып, әче тавыш белән кычкыруымны ишеткәч, менә киемен ташлап калдырып, өйдән чыгып йөгерде." Хуҗабикә ире Потифар өйгә кайтканга кадәр Йосыфның үз киемен үз янында саклап тотты. Кайткач, аңа баягыча сүзләр белән хәлне сөйләп бирде. "Монда син алып кайткан гыйбри кылың мине мыскыл итәргә теләде. Әмма мин әче тавыш белән кычкыргач, үз киемен монда калдырып өйдән чыгып качты" диде. Үзенең кулы өстеннән хатынының зарлануын ишеткәч, Потифарның ачуы тәмам соң чиккә җитте. Йосыфны ул тоткын итеп патшаның мәхбүсләре ята торган зинданга яптырды. Йосыф зинданга ябылса да, Раббы аның янында булды. Мәрхәмәтен ирештереп, зиндан башы күңелендә Йосыфка карата рәхимле караш уятты. Зиндан башы Йосыфны төрмәдәге барлык тоткыннар өстеннән карап торучы назир итеп куйды. Тоткыннарның зиндандагы бөтен эшләре белән Йосыф җитәкчелек итә иде. Зиндан башы үзе Йосыф кул астында эшләнә торган эшләрнең һичберсе белән кызыксынмады. Чөнки Йосыфның янында Раббы булып, Раббы аның һәр бер эшен уңышлы кыла иде. Йосыфның шәрәпче белән икмәкче күргән төшләрне юравы. Бу вакыйгалардан соң бер вакыт Мисыр патшасының шәрәпчесе белән икмәкчесе үзләренең хуҗалары алдында гаепле булдылар. Шунлыктан Фиргавеннең шул сарай хезмәтчеләренә баш шәрәпче белән баш икмәкчегә бик танык ачуы чыкты. Һәм ул аларны сак астына алдырды. Үзенең җан сакчылар башлыгы өе карамагындагы Йосыф яткан зинданга ябарга кушты. Җан сакчылар башлыгы бу ике тоткынга хезмәт күрсәтү вазифасын Йосыфка йөкләде. Алар шулай берникадәр вакыт сак астында бергә булдылар. Мисыр патшасының зинданга ябылган әлеге шәрәпчесе белән икмәкчесе һәр икесе бер төндә үзенә аерым мәгънәдәге төш күрделәр. Иртән Йосыф алар янына кергәч,
bularning bik нык аптырашка калуын күрде. Шуннан Йосыф үзенең хуҗасы Потифар ие зинданында үзе белән бергә тоткынлык кичерүче бу ике Фиргавун сарае түрәсеннән бүген сезнең нигә чырайларыгыз бик буйык дип сорады. Алар әйттеләр: Без төш күрдек, тик төшләребезне юраучы кеше генә юк диделәр. Йосыф: Төш юрау Аллаһ иркендә түгелме диде. Миңа сөйләгезче. Баш шәрәпче күргән төшен Йосыфка сөйләп әйтте. Төшемдә мин бер йөзем агачы күрдем. Аның 3 ботагы бар иде. Агач үсеп чәчәк атты, аннары тәлгәш-тәлгәш җимешләр өлгерде. Мин Фиргавунның кәсәсен кулыма тотканмын имеш. Агачтан йөзем тәлгәшен алып кәсәгә сыктым да, кәсәне Фиргавунга бирдем. Йосыф шәрәпченең төшен юрап әйтте. Төшеңнең тәгъбире булайдыр. 3 ботак 3 көн ул. 3 көннән Фиргавун сине югары күтәрәчәк. Элеккеге урыныңа кире кайтарачак. Электә Фиргавунның шәрәпчесе булгандагы кебек, син янә Фиргавун кәсәсен аның кулына биреп тора башлаячаксың. Тик сиңа бер үтенеч. Эшләрең җайлангач, мине дә хәтереңә төшер. Игелек күрсәтеп, минем хакта Фиргавунга сүз җиттер. Һәм мине бу йорттан чыгарырга булыш. Мин Гыйбриләр иленнән урлап кителгән кеше. Мин бу илдә дә зинданга ябып куярдай бер нинди яман эш эшләмәдем. Баш икмәкче Йосыфның төшне яхшы юравын күреп, аңа: Мин дә бер төш күрдем диде. Баш түбәмә өсте-өстенә 3 үрмә кәрзин куйганмын имеш. Иң өстәге кәрзиндә Фиргавун өчен төрле нигъмәтләр, икмәкче пешергән ризыклар. Менә шул ризыкларны башым өстендәге кәрзиннән чукып-чукып кошлар алып китәләр иде. Йосыф икмәкчегә җавап биреп әйтте. Төшнең тәгъбире булай: 3 кәрзин, 3 көн ул. 3 көннән Фиргавун сине дә югары күтәрәчәк. Сине агачка асып куячак. Күк кошлары исә чукып-чукып синең тәнеңдәге итне ашаячаклар. 3 көннән үзенең туган көнендә Фиргавун барлык сарай түрәләре өчен зур мәҗлес җыйды. Һәм алар алдында баш шәрәпче белән баш икмәкчене югары күтәрде. Баш шәрәпчене элекке урынына кайтарды. Һәм ул әүвәлгечә Фиргавун кулына кәсәсен биреп тора башлады. Ә баш икмәкчене Йосыф аларга юраганча дарга асты. Йосыфның тик үзен генә хәтергә төшерүче булмады. Баш шәрәпче аны тәмам оныткан иде.